Район башлыгы җитәкчелегендәге Зей делегациясе Казанда мобилизациягә эләккән якташларыбыз белән очрашты. Егетләрнең берилеше танк училищесының хәрби полигонында, икенчеләре Казан Экспо үзәгендә махсус әзерлек узалар. Зейдән аларга гуманитар ярдәм, генераторлар, бензопычкылар, көрәк, балта, шуруповерт кебек эш кораллары алып килделәр. Шулай ук җылы киемнәр, азык-төлек җыелмасы, дарулар һәм башка кирәк-яраклар тапшырдылар. Ярдәм район хакимиятеннән, Зей халкыннан, кораллы көчләр ветераннарыннан, 35-нче бистәдәге святитель Макарий ширкәвеннән дә җибәрелгән иде. Безнең Зей информ коллективы да бу эштән читтә калмады. Бер көн алдан гына полигонга йөк машинасы белән утын китерелде. Район башлыгы Разиф Кәримов егетләрнең яшәү шартлары, әзерлек барышы белән танышты. Казан Экспо үзәгендә дә Зей делегациясен көтеп торганнар. Районнан алып килгән кирәк-яракларны тапшырганнан соң район башлыгы аларның борчыган сорауларын, мөрәҗәгатьләрен тыңлады. Һәр мобилизацияләнгән егетнең гаиләсе игътибарда булуын билгеләп үтте. Егетләр исә якташларына кайнар сәламнәрен һәм рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. От нас, Разиф Георгиевич, хотел сказать так, огромное спасибо нашим жителям нашего города, района, администрации нашей, те, которые нам помогают, люди. То есть огромное спасибо. Зей укучыларыннан килгән җылы эштәлекле хатлар, рәсемнәр һәм якташлар белән очрашу сугышчыларның кәефен күтәреп, тагын да рухландырып җибәрде. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.